Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда теләче телевидение саатына вакыйгалары тапшыруы. Яз фасылына да аяк бастык. Бүген 2 март, чәршәмбе киче. Күптән түгел Теләче муниципаль район советының 6-нчы утырышы узды. Киңәшмә эшчәнлегендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Марат Әхмәтов та катнашты. Узган атнада районга авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов килде. Ул иң элек муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов белән Алан ширкәтенең капиталь ремонт үткәрелгән Балыклы авылындагы терлекчелек торагында булды. Министр бирдә оештырылган эшчәнлек белән якыннан танышты. Хуҗалыкның белгечләре белән аралашты. Бүгенге көндә ширкәттә иң табыш китерә торган тармакларның берсе сөт җитештерү. Балыклы терлекчеләре хәзер бар уңайлыклары булган торакларда эшли. Бу уңайлы шартлар терлекчелек өлкәсендә мул табыш алуга бер этәргеч булып тора, ди ширкәтнең җаваплы белгечләре. Продукция артуның безнең төп сәбәбе монда хәзерге менә яңа корпус корылды бит инде. Яңа итеп эшләнде бөтенесе, микроклимат үзгәрде, әйтик, якты, һавасы уже икенче сыерларга условия, икенче эшләргә условия, икенче кормосмеситель алыну сәбәпле хәзер эшләгәндә без куша алабыз, сенажны да, силусын да куша алабыз, әйтик. Сенажны, силусны кушып, онны кушып, кирәкле микъдарда көндәлек кертәбез. Пешәнне дә кушабыз, әйтик. Балыклы авылында урнашкан терлек торакларны ясалган реконструкция эшләрен башкаруга дәүләт тә ярдәм иткән. Заманча җиһазлар куеп төзекләндерелгән торак Марат Әхмәтовта да уңай фикерләр генә калдырды. Төзекләндерү яңаны төзү чыгымсыз булмый инде. Без инде бу чиракта минем җавап бер генә. Без әз генә булса да дәүләт өлешендә керттек дип. Чөнки безнең махсус программа бар. Менә 3нче ел без аны дәвам итәбез инде. 560-550 миллион сум күләмендә авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә сөтчелек фирмаларына капиталь ремонт һәм реконструкция объектлары булганда без 30%-ка кадәр аларның чыгымнарына компенсация бирәбез. Әмма ләкин 200 башлык сыер торагына 2 миллионнан чыгып исәпләп инде. 100 башлык сыер торагы булса 1,5 миллион. Икенче яктан караганда менә булай җиһазландырылган технологик яктан да, аннан төзекләндерелгән мондый торакларда продукция артык. Менә хуҗалык җитәкчесе хәбәр сөйләп торды. Биредә бу елның менә бу әлегә кадәрге вакыт өлешендә генә дә 68 тонна сөт артыграк җитештерелгән. Терлекләр бит шул ук үткән елгы терлекләр. Аның өстенә яңадан 90 центнер күләмендә ит җитештерү артым үрчиме дә артым арткан. Ул күрсәткечләр әлбәттә менә алдагы шушы 1 ел, 2 ел эчендә хуҗалыкның үзе тоткан чыгымнарында аклаячаклар әлбәттә. Бу көнне Теләче мәдәният йортында Теләче муниципаль район советының киңәйтелгән 6-нчы утырышы да узды. Утырышта Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Марат Әхмәтов та катнашты. Район башлыгы Илдус Зарипов эшләнгән эшкә тулы анализ ясады. Киләчәккә булган планнары белән уртаклашты. Огромное влияние на привлекательность территории для привлечения трудовых ресурсов оказывает наличие рабочих мест, престижных профессий с достойной заработной платой и создание условий для развития малого и среднего предпринимательства. К тому же сегодня меняется и лицо сельского хозяйства. Прототип сельского труженика постепенно уходит в прошлое. Новые технологии высвобождают 3-4 средних специалиста, требуя взамен одного высококвалифицированного. И высвободившиеся работники вынуждены уезжать в города в поисках работы. Ключевой задачей стратегического развития на 5-летнюю перспективу мы ставим перед собой наращивание инвестиционного портфеля и, как следствие, создание новых рабочих мест с возможностью обучения местных жителей. В условиях напряженной макроэкономической ситуации, колебаний курса рубля, нестабильной геополитической ситуации, инвестиционная активность частного капитала заметно снизилась. При этом в 2015 году мы смогли сохранить темпы прироста экономики. Рост валового территориального продукта составил 107%, индекс промышленного производства 110%, среднемесячная заработная плата к прошлому году выросла на 2,6% и составила 20 874 рубля. По итогам года в республиканском рейтинге социально-экономического развития наш район занял позицию середнячков и находится на 26-м месте. Шулай ук утырышта байтак җитәкчеләр үз тармаклары буенча чыгыш ясады. Җаваплыгы шикләнгән агролак ширкәте җитәкчесе Илдус Гайнуллин авыл халкының ни дәрәҗәдә матур тормыш итүе хуҗалык эшчәнлегенә бәйле диде үз чыгышында. Хуҗалык игенчеләре 2015 елда 4701 тонна ашлык суктырып,
гектарынан 19,4 центнер ашлык җыеп алды. Безнең төбәкләрдә яңгыр булмаган сәбәпле, шуның өчен уңышларыбыз бик истин була алмады. Авыл хуҗалыгы продукциясе сатудан 35,4 миллион сум керем алды, терлекчелектән 19 миллион сум һәм игенчелектән 16,4 миллион сум акча керде. Киңәшмәдә катнашкан Марат Әхмәтов Теләче районының алып барган эшчәнлеге сакланырлык, алга таба да сынатмыйча югары күрсәткечләргә ирешеп эшләү мөһим диде ул. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 28 февраль көнне районда үзара салым җыю буенча референдум үтте. Район халкының күпмесе сайлауларда катнашып, тавыш бирде икән. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Узган ел көне барлык авыл җирлекләрендә үзара салым буенча референдум узды. Бу көнне авыл җирлегендә яшәүче һәр кеше сайлауда катнашырга тырышты. Алар үз авылын матурлау, төзекләндерү максатыннан елга бер тапкыр акча бирергә ризамы, юкмы икәнлегенә тавыш бирде. Теләченең үзендә дә берничә сайлау участогы эшләде. Район халкы сайлауларда актив катнашты. Мин кирәк дип саныйм референдумларны. Безнең Теләчебездә башка елларындагы җыелган акчаларга менә күп эшләр эшләнде. Алгада шулай булсын. Халыктан җыелган һәр сумга дәүләт 4 сум өстәп бирәчәк. Үзәк җирлегендә дә 1070 сайлаучының 950-се уңай тавыш биргән. Үзара салым акчасына башкарылган эшләр үзебезнең күз алдында диде. Үзәк бистәсе халкыда бердәм тавыштан. Мин үзем шушы җирлектә тудым. Шунда үстем һәм бүгенге көндә дә шушында яшим. Үткән еллар өлкәви алдагы еллар белән чагыштырганда, безнең бала вакыт белән чагыштырганда үзгәрешләр гомумән күзгә күренә. Кеше өчен, халык өчен эшләнә торган эшләр. Менә безнең төбәктә дә, безнең җирлектә дә бөтен авыл урамнары таш белән түшәлде. Әгәр дә шуны хөкүмәт үзе башкарып гына бетерә алмаган булыр иде. Билгеле, аның ярдәме дә бар. 1 сумга 4 сум әйләндереп бирү ул зур. Халык өчен эшләнә торган эшләр. Мин моны кирәк дип саныйм. Халык белән бергә матур итеп эшләгәндә, яшәгәндә, юллар булганда, кешенең күңеленә дә хуш килә торган әйберләрнең берсе, килгән-киткән кешеләр булса да, башка төбәкләрдән, чит җирләрдән кайтып күргән кешеләр булса да, монда кешеләр матур, бердәм яхшы итеп яшиләр икән дигән фикер миндә кала. Район буенча 8833 сайлаучының 7524-те уңай, 1226-сы тискәре тавыш биргән. Соңгы җыелачак үзара салым акчасы да җирлегебезне төзекләндерүгә, матурлауга тотылыр дип ышана сайлауда актив катнашучылар. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Авыл җыеннары үтте, проблемалар хәл ителәсе мәсьәләләр барланды. Хәзер исә хуҗалыкларда хисап сайлау җыелышлары бара. Биредә дә узган елга нәтиҗәләр ясыйлар, күрсәткечләрне саннар белән дәлиллиләр, алдынгы хезмәткәрләрне бүләклиләр. Хуҗалыкларда узучы хисап сайлау җыелышларының чираттагысы игенче ширкәтендә үтте. Хуҗалыкта эшләүче җаваплы белгечләр үз тармаклары буенча эшләгән эшкә тулы анализ ясады. Игенчелек тармагында югары рентабельлек орлык сату нәтиҗәсе. Узган хуҗалык елында 3951 центнер орлык сатылып, 5 миллион 911 800 сум акча керде. Уртача бер центнер сату бәясе 1496 сумга туры килә. 2015 елда хуҗалык игенчелек өлкәсендә, бигрәк тә бөртекле культуралар игүдә районда алдынгылар рәтендә. Бөртекле культураларның һәр гектарыннан 25,2 центнер уңыш җыеп алынган. Хуҗалык югары уңыш бирә торган сортлар белән эшли. Алдагы еллар белән чагыштырганда, быел 97 гектарга рапс һәм 38 гектар мәйданга көнбагыш игеләчәк. Бу хуҗалык кассасына өстәмә керем кертер дип исәпли җаваплы белгечләр. Җыелыш барышында көнбагыш, рапс үстерү технологиялары сөйләшенде. Чарада катнашкан район башлыгы, дөрес куелган план, бурычлар уңай нәтиҗә бирә. Сезнең хуҗалыкны үрнәк итеп куябыз. Хезмәт хакы эшне оештыруга турыдан-туры бәйле, дип белдерде үз чыгышында. Гомумән әйткәндә, игенче хуҗалыгы бөтен күрсәткечләр буенча, менә соңгы елларда аның динамикасы уңай. Бөтен нәрсәдән үсештә, игенчелек булсынмы, терлекчелектә булган продукция җитештерү, аннары денежный бурычка, акча кереме, аның кереме гектарына карап, исәпләгәндә кереме эшләгән хезмәткәрнең бер кешегә бүлгәндә соннар менә барысы уңай якта. Ул инде читтән караганда күренеп тора. Без моның хуҗалыкның эшенә кермәсәк тә, без инде читтән аның сизеп күреп торабыз, чөнки монда дөрес план куелган, дөрес итеп бурычлар куела, эш дөрес итеп оештырыла. Мин 2 генә санын карап иттем.
2008 елдан башлап менә 15-ка кадәр анда 70 миллионлык төп капиталга кергән инвестициялар. Хезмәт хакы түләүдә тоткарлыклар юк, айныкын айга түләнеп барыла. Ләкин хуҗалыкта эшче көчләр җитеп бетми. Алга таба катнаш азык ясау буенча цех булдыруны хуҗалык үз алдына төп бурыч итеп куя. Киңәшмә барышында ширкәт киңәшчесе Дамир Каюмов бу мәсьәләне баш инженерга тиз арада өйрәнеп, цехның схемаларын булдырырга тәкъдим итте. Biz уже комбицевның кормасының бөтен компанияларына заказны бирдек. Бу Нижний Новгород шәһәрендә, шулай бит әле, Нижний Новгород шәһәрендә. Менә мин прошу, менә бөтен кеше алдыннан барыбыз да бергә сорыйбыз. Ул компанияларның кайсысын алырга, кайсысын кая куярга, нинди торакны син сайлап аласың кармикар завод өчен? Ана нидәге амбардагы торакларнымы, әллә хәзерге бузаулар тута торган кармасыгымы, ансы синең эш. Менә шуларның барысында предварительный схемаларын ясап, 1 мартка менә Ралиф Хариповичны да чакырып, бергә абсурда итәргә булсын. Şirkәттә намуслы хезмәт өчен дигән бәйгенең җиңүчеләрен бүләкләү матур традициягә әверелде. Әлеге номинациядә җиңү өчен хезмәт күрсәткече мөһим түгел. Кешенең ел буе ничек хезмәт куйганлыгы бәяләнә. Хисап җыелышы концерт программасы белән төгәлләнде. Февраль айы хәрби патриотик айлык буларак һәм ватанны саклаучылар көне белән истәлекле. Ир-егетләр арасында төрле кызыклы ярыш чаралар да нәкъ менә бу айда үткәрелә. Район мәдәният йортында да 23 февраль ватанны саклаучылар көне уңаеннан замана егете дип исемләнгән кызыклы һәм күңелле чара үтте. Бүгенге замана егете нинди? Бу сорауга җавапны киләсе сюжетны караганнан соң белербез. Узган атнада район мәдәният йортында замана егете дип исемләнгән бәйге узды. Елда үткәрелүче чара матур традициягә керде. Бәйге барышында егетләр үзләренең бар осталыкларын күрсәтте. Җыр бию белән үрләп барган тамаша бик күңелле барды. Егетләр чара барышында армия тормышына ни дәрәҗәдә әзер икәнлекләрен дә күрсәтте. Бәйгедә катнашып, тамашачы алдында чыгыш ясау өчен байтак көч, хезмәт таләп ителә. Укуда, хезмәттә дә сынатмаучы егетләр бәйгегә әзерләнергә дә вакыт тапкан. Мин бу бәйгедә беренче тапкыр катнашам әле. Әле бу ниләрдә катнашканым юк, әле шул авыл клубларында гына шул җырлап инде, Сабантуйларда, шул мәктәпләрдә шулай гына җырлап кына йөргәнем. Әле быел беренче тапкыр катнашам инде. Күп вакыт кирәк булмады, чөнки әле бу бәйге белән генә тәмамламый, бу безнең 23 февраль халык ватанны саклаучылар көне. Анда хоккей ярышы да, баскетбол ярышы да, төрле спартакиадалар, мероприятиялар үткәрелә районда. Барысында да катнашабыз. Өлгерәбез, җитәбез. Вакытында җитеп өлгермәсәк тә тырышабыз инде кулдан килгәнчә. Замана егетләренең хәзер буш вакыты бик сирәк буладыр ул. Үземнән чыгып әйтәм, мин буш эштән соң буш вакытымда чаңгыда йөрим. Спортзалга шулай гел йөрергә тырышабыз. Бүтәнсендә өлгерергә, җитешергә, биюгә, спортка, барсына да өлгерергә тырышабыз. Районыбызда үткән Егет Солтаны бәйгесенең җиңүчесе булган Илсур Шайдуллин да тамашаны кызыксынып күзәтте. Аның фикеренчә, егет кеше армия сафларында хезмәт итеп кайтырга тиеш. Элек ул булды инде Егет Солтаны, хәзер замана егете булса да, барыбер
яңа конкурслар һәм өйрәнү, мотор чыгыш ясыйлар. Но шын замана егете булсын өчен аларга барыбер ватанга хезмәт итеп кайтыр өчен бик яхшы булыр. Замана егете дип исемләнгән бәйге бик матур узды. Бәйгедә төрле авыл җирлекләреннән килгән талантлы, җитез, тапкыр егетләребез катнашты. Бәйгедә катнашкан һәр егет үзләренең сәләтләре белән тамашачыны таң калдырды. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Тәҗет ТВ-сы. Шушы көннәрдә район үзәк хастаханәсендә 2015 елга нәтиҗә ясау һәм киләчәккә план билгеләү максатыннан медицина хезмәткәрләренең киңәшмәсе узды. Киңәшмә эшчәнлегендә район үзәк хастаханәсе баш табибы районыбызның һәм башкаладан килгән җитәкчеләр катнашты. Бүген район үзәк хастаханәсендә халыкка 28 табиб, 118 урта медицина персоналы хезмәт күрсәтә. Табиблар белән тәэмин ителеш 88,4% тәшкил итә. Район үзәк хастаханәсендә эшләргә терапевт, реаниматолог, анестезиологлар кирәк. 2015 елда районыбызда 188 бала дөньяга килгән. Балалар алдагы еллар белән чагыштырганда кимрәк туган. 214 кеше вафат булган. Шунысында әйтү кирәк, агымдагы елда Шәтка авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты төзеләчәк, Үзәк авылындагы пунктка да капиталь ремонт үткәрү каралган. Район хакимиятының утырышлар залында район сайлау комиссиясы әгъзалары киңәшмәгә җыйналды. Бу көнне алдагы сайлауларда актив эш күрсәткән комиссия әгъзаларына мактау грамотлары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләү тантанасы булды. 21 февраль көнне Батыр спорт комплексында ир-атлар арасында волейбол буенча интернациональ сугышлар истәлегенә багышланган турнир узды. Ярышта барлыгы 4 команда катнашты. Ленин урманчылыгы Үзәк бистәсе һәм Теләче авылыннан 2 команда, яшьләр, өлкәннәр командалары. Киренге уеннардан соң җиңүчеләр түбәндәгечә билгеләнде. 1нче урында Ленин урманчылыгы, 2нче урында Теләче, яшьләре, 3нче урында Теләче өлкәннәр командалары. Азактан җиңүче командаларга диплом һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Тапшырубызның спорт темасы белән дәвам иттерәбез. Баландыш авылында чираттагы көрәш бәйгесе узды. Атказанган авыл хуҗалыгы механизаторы Ленин һәм Кызыл байрагы орденнары кавалеры Мингали Сафин призына үткән традицион турнирны безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Күптән түгел балалар арасында чираттагы көрәш бәйгесе узды. Баландыш төп мәктәбе базасында Мингали Сафин призына үткәрелгән ярыш тантаналы шартларда башланып китте. Ярышта атказанган авыл хуҗалыгы механизаторы Ленин һәм Кызыл байрагы орденнары кавалеры Мингали Сафин да катнашты. Яшьләрнең матур көрәш аламнары кулланып бил алышуына сөенеп утырды хезмәт ветераны. Элеккеге без эшләп тапканнардан шушы заман туры килде. Хәзер яшь буынга кадерен белеп, бәхет тәүфик белән без күргәннәрне күрсәтмичә Ходай Тәгалә. Менә хәзер шушы яшь буын бик шат булып, шушы хезмәт юлы сүрелмәсен иде. Матур көрәшәләрме соң малайлар? Матур көрәшәләр, алымнарга өйрәнгәннәр. Булар хәзер менә яшьтән үк шул алымнарны өйрәнеп, хезмәт шул спортка тартылгачтан, иншаллаһ рахман билем алуларында да этәргеч булыр. Мингали Сафин призына узган бәйгедә 8 командадан 100дән артык көрәшче катнашты. Балалар ярышка теләп килә, тырышып әзерләнә. Бакчага йөрүче сабиларның да бәйгене игътибар белән күзәтүе, алай гына түгел, үзләренең дә бил алышуы күп нәрсә хакында сөйли. İslam Karali, кайчаннан бирле көрәшәсең икән? Син менә үзең кичкенә генә бүген бәйгегә килгәнсең. Күптәннән көрәшәм инде. Әле менә ярышта катнашып карадыңмы соң? Әйе. Ничек соң уңышлар? Әйбәт. Әйбәт. Җиңә алдыңмы икән көндәшеңне? Алдым. Авыр булдымы соң көрәшергә? Юк. Карали, Ислам, сине кем өйрәтәсең көрәшергә? Кем шөгыльләнә синең белән? Әтәй. Баландыш төп мәктәбе укучылар да үзләренең авылдашлары Мингали Сафинга саклануларын яшерми. Елда алар әлеге бәйгегә ныклап әзерләнә. Мин көрәш белән 2нче класстан кызыксынам һәм 1-2 ел көрәш уңышлар әз булды. Аннары әйбәтләнеп китте. Безне Зәлили Фәнисова бик әйбәтләп тренировать итә. Шуңа без уңышлы урыннар алабыз. Ярышларда без уңышлы урын алырга тырышабыз. Үзебезнең якта булгач, безгә бигрәк тә әйбәт. Рәхәт.
Кызу барган бәйгедә 1нче урынга Шәтке, 2нче урынга Олынырсы, 3нче урынга Баландаш һәм Олы Мәтәскә урта мәктәбе командалары лаек булды. Җиңүчеләргә мактау грамоталары, медальләр, истәлек бүләкләре һәм акчалата премиялар тапшырылды. Ә җиңүче командага исә кубок бирелде. Илмир Ахмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Hörmətli tamaşaçılarыбыз, tapşırığımızı sizin təbrikləu xatlarından silgən muzikal бүләк сәхифәсе белән дәвам ettirəбез. Birdən-bir təbrikləu xatı Улы Кибә Хуҗа аякларына юлланыр, зәңгәр экраннар янына якынрак үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче юбиляр Рәйсә апаны дәшеп калабыз. Улы Кибә Хуҗа авылында яшәүче Исмагыйлова Рәйсә Хәбибулла кызының 2 март көнне 90 яшьлек юбилее. Кадерле әниебез. Сине бу матур бәйрәмең, олуг юбилеең белән тәбрик итәбез. Син безнең таянычыбыз, ышанычыбыз һәм тормыш өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килеп, сабырлык үрнәге күрсәтеп яшәдең һәм яшисең. Җир йөзендә әнидән дә якын, олы җанлы зат юктыр. Әниебез безнең олы йөрәкле, сабыр, һәр вакыт ярдәм кулы сузарга әзер торучы кеше. Әниебез сиңа гомернең озынын, бәхет шатлыкларының олысын, сәламәтлекнең ныгын телибез. Киләчәктә дә безне куандырып, сөендереп авырмыйча, балаларыңның игелеген күреп яшәргә язсын. 9 дистә гомер үтеп киткән, тиңлисеңдер бары бер мизгелгә. Олы бәйрәм белән котлап сине, җыелабыз өйгә, төп нигезгә. Сүндермә әни син, өй учагын, йөрәк утың янсын узак еллар. Күңел җылың тоеп туган йортка, кайтсын сагынып безнең кызлар, уллар. Әле дугаларың саклап тора, борчулардан безне, бәләләрдән, яшә узак әни игелек күреп, безнең дәвам онык балалардан. Иң изге теләкләр белән кызларың Рәйхана, Рәмзия, Рәсилә, Рәшидә, теләкләргә кияүләрең, оныкларың, киленнәрең, оныкчыкларың да кушыла. Хөрмәтле туган көн иясе Рәйсә апа, ихластан без дә кушылабыз әлеге матур тәбрикләү сүзләренә. 90 яшьлегегез котлы мөбарәк булсын. Әле тагын озын-узак еллар бергә балаларыгыз, оныкларыгыз янәшәсендә яшәргә насыйп итсен сезгә Аллаһ Тәгалә. Kaldım durmuş yollarında, udareli eni yanarıma, kaygılarga nişik düzeyim, sırlarımı kimge söyleyim. Da minim şeşlerime yıllar indi
Qarlar seyber Dünya bulaşı bulan türlü haller Atılışa olsun ağır meller Şuna yükteyindi bu durmuş Nakbul balam yaşarga Kızım alsın kızım Eminekeyim Neni yıldızım İki balam sen uygar gider Durmuş üzerinden atlap gider Ağlar şulay mimar giler mi Dinesi bir şüyen diyer mi Dünya bulaşı bulan türlü haller Vakıtlı şahsın ağır meller Şuna yükteyindi bu duruş Nakbul balam yaşargadır Dünya bulaş bulan türlü haller Vakıtlı şahsın ağır meller Şuna yükteyindi bu durmuş Nakbul balam yaşargadır Nakbul balam yaşargadır Hürmetli tamaşaçılarыбыз, шуның белән Теләче телевидениесенең әлеге эфир чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мин сезгә хәерле матур имин кичләр теләп калам. Алда исә безне озын яллар көтә. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, гүзәл затлар, әбиләр, апалар, сезне барыгызны да 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итәбез. Һәр вакыт шундый матур, көләч йөзле һәм мөлаем булып калырга язсын. Барыгызны да бәйрәмнәр белән киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.